Алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка бистәсеннән Татарстан Республикасы Буа шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 2-5ле юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Батыршин Рамил Мясумулы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны энесе Мәксүд, тормыш иптәше Әлфия, бала аныклары белән Иске Мастяк авылыннан Илмира котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомер ага, бер ата-анадан туган 4 абый-энедән якты дөньяда икәү генә калдык абыем. 1 ел эчендә кичергән югалтуларыбыз гомер дигән татлы мизгелнең кадерләрен белергә безне әйбәт өйрәтте. Өстәвенә туганлыкның кадерен, олылыгын да ачыктан-ачык салып аңлатып куйды. Абый дигәч минем күңелләрдә горурлык һәм шатлык хисләре уяна. Чөнки минем таянырдай иңем, ышанырдай кешем бар. Розина апа белән бездән ераклардан яшәп килсәгез дә, сезне еракта яшәгән якын туганнар дип кенә йөртмибез. Чөнки сез кирәк чакта, авыр вакытта да, шатлыкларыбызда да бик тиз килеп җитәсез. Чөнки бер ояда үскән, бер йодрык булган бер туган абый-энеләрбез. Гомер буе абый син намузлы хезмәттә булдың. Үз тырышлыгың аркасында бар ирешкәннәреңне әкренләп юбилееңда барла. Аллага шөкер, һәммәсе дә 5ле билгесенә. Хәтта 2-5лелек бүгенге юбилееңдагыдай. Гаиләңдә тынычлык, эшеңдә уңышлар булсын. Хөрмәт ителгән кеше булып, алда да әле бик күп юбилейлар каршыларга язсын. Исәнлегең какшамасын, бәхетең артканнан арта барсын, ә уңышлар күләгәдәй синең арттан ияреп йөрсен. Без сезне һәр вакыт кунакка көтеп калабыз. Абый дигән хөрмәтләнгән кешем бүген каршы ала бәйрәмен. Шуңа аңа без хәзерләп куйдык чын йөрәктән теләк бәйләмен. 55-е җитте сизелмичә. Олыгайдың абый җитәрлек, ләкин сиңа карап сокланабыз. Йөз чырайың исен китәрлек. Каушап калдык теләк эзләгәндә, туган яктан сәлам кабул ит. Безнең белән бергә, бердәм булып, 100 яшеңә кадәр барып җит. Розина апа белән мәхәббәттә, сөю илләрендә гизегез. Һәр вакытта безнең ишек ачык, ешрак кунакларга килегез. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт дигән олы афәтләрне белмәгез. Саннарыгыз күреп паспортларда картлык илләренә кермәгез. Яратыгыз һәм яратылыгыз, тормышыгыз һәрчак мул булсын. Бәйрәмеңдә һәр бер гомер көнең шаулап кына гөрләп тик торсын. Хөрмәтле Рамил Мясумович, юбилей тантанагыз мубарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булып татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен. Җиңел бергә кайгыларны, шатлыкны да тик бүлешкәч ул бик татлы. Алыштыра алмый якты бу дөньяда, беркемдә ул туган дигән бөек затны.
Туганлыкның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел сылтырлык ачы җилләре исмәсен. Туганлыкның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел сылтырлык ачы җилләре исмәсен.